Битлек, бирсәткә һәм антисептик. Быелгы уку йылының яңа атрибуттары. Мәктәптәр һәм башка мәгариф оешмалары өчен кагыйдәләр тезме әзерләнде. Нинди талаптарды үтәү мотлак. Бүген ошо хакта һөйләшербез. Һаумагыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы кулланучылар хукуктарын яклау буенча федераль хезмәттең Башкортстан идаралыгы, балалар һәм үсмерләр гигиенаһы бүлегенең белгес эксперты Әлфинә Аскарова. Әлфинә һаумагыз. Шулай итеп, ата-әсәләрдә һәм мәктәп укучыларын борсыган иң төп һорау быел белем көненә арналган байрам саралары без өйрәнгәнсә линейка, байрам линейкаһы булырмы? Беренчедән әйтеп үтәргә кирәк, Россия Федерацияһы президенты кушуы буенча Роспотребнадзор, Мәгариф министрлыгы менән берлектә коронавирус инфекция шартларында кулланыла торган санитар кагыйдәләр булдырылды. Бұл кагыйдәләр тарала югары белем уку йортларына, мәктәптәргә, башка белем оешмаларына һәм башка балалар организацияларына. Бұл талаптарды үтәүе мөһим. Линейкага килгәндә, линейка беренче сыйныф укучыларына булдырыла һәм сыгарылыш укучыларына. Шулай да ныклабрак әйткәндә, кагыйдәләрнең үзләренә килгәндә, нинди кагыйдәләр, нинди төп талаптарды үтәү мотлак? Төп талаптар шундай. Мәктәптәр асылыр алдыннан мөһим рәвештә, мотлак рәвештә бөтен бүлмәләрдә, кабинеттарда, коридорларда генераль уборка үткәрергә тиеш. Адактан асылгандан һуң инде аднаһына бер тапкыр. Шунан һуң икенчесеннән һәрбер ингән кеше мәктәпкә шул исәптән укучылар, башка мәктәп хезмәткәрләре температура үсәргә тиештәр. Әгәр дә югары температура билдәләнһә, яки авыру билдәләре асыкланһа, уларны махсус журналга теркәйдәр. Һәм мотлак рәвештә 2 сәгать эчендә Роспотребнадзорга тапшыралар бұл информацияны һәм айралар бұл кешеләрдә, индермәйдәр. Иртәнсәк балаһын мәктәпкә алып барган һәрбер ата-әсә белә, унда нинди шау-шоу, укучылар күп, хатта кайбер осракта мәктәп ишеген асып инеү дә зур бер сиратка әйләнә бит инде. Бына бұл осракта балаларның тән температураһын үлчәү ничек оештырылырга тиеш? Һәрбер класс өчен үз килү графигы булырга тиеш. Төрле бөтен булган класстар бер вакытта килә алмай. Бер вакытта беренче класс килә, икенче вакытта икенче класс килә һәм уларга температура үлчәнелә. Дистанцияга килгәндә бер класстан булган укучылар арасында дистанция хакланмала була. Дистанция хаклана төрле класстан булган укучылар арасында. Һәм кабинетка керер өчен уларның үз юлдары булырга тиеш. Маршрутизация дип атала. Ягъни монда без Башкортстанда быел мәктәпләрендә кулланыла килгән визуализация турында һөйләшәбез. Шулай бит инде һәр мәктәптең, һәр класстың үз юлы була. Үз юлы һәм үз кабинеты булырга тиеш. Бұл башлангыч класстарда бундай система авырлык тудырмай, чөнки улар шул система буенча укый. Урта һәм өлкән класстарда бұл эш ничек аткаралар? Чөнки информатиканы уку өчен, химия, физика дәресләрен уку өчен бұл предметтарда укыткан класс кабинетка барырга кирәк. Бұл соракта ничек буласак? Махсус коралдар кулланыла торган предметтарга инде уларга айрым кабинеттар бүленелә. Бер кабинетта гына оештырылмай занятиялар. Демәк, физика һәм химия кабинетлары шул ук тәртиптә эшләй, әмма барбарда санитар гигиена талаплары үтәлергә тиештер. Үтәлергә тиеш. Һәрбер кабинетта, һәрбер класста антисептик шеексалары булырга тиеш. Шулай ук антисептик шеексалары булырга тиеш ингәндән һуң мәктәпкә, ишек алдында һәм бәдрәфтәрдә, ашау урындарында. Шулай ук булырга тиеш. Әйткәндә, республикала битлек режимы, битлек тәртибе эшләй. Был соракта мәктәптә битлек бирсәткә киеү мотлакмы? Был талаптар тарала битлек режимы буенча
клининг компания хезмәткәрләренә һәм пищеблок хезмәткәрләренә. Укытучылар һәм укучылар? Укытучыларга ала тарала, ә укучыларга был талаптар таралмай. Демәк, мәктәп укучылары битликһез укый ала дип әйтәбез, ә укытучылар өчен мотлак битлек режимы. И кабинет эчендә укытучы һәм укучы арасында дистанция сакланырга тиеш. Буны ата-әсәләр яңа уку елына портфельгә әйберләр әзерләй, димәк, битлек берсәткә булмаһа ла мөмкин тинек, антисептик һәр мәктәптең үзенең аерым булырга тиеш. Ата-әсәләр балаларына бу шыйксаны әзерләп бирмәһәләр була, димәк. Бирмәһәләр булады. Һәм тагыла нинди гигиена талаптарын үтәү мотлак. Мәсәлән, һәр бер класстың ниндидер дәресләр тәмәһеннән һуң, күпмеләр дәрестән һуң аш бүлмәһенә баралар. Бына бу осракта нинди талаптар? Бында ниндидер социаль дистанция һакланамы, нисектер шул ук маршруттар үзгәртелгәнме? Дөрес әйтәһегез, шулай социальная дистанция һакланырга тиеш һәм һәр бер классның үз вакыты булырга тиеш. Шуны өстәп әйтергә кирәк, кабинеттар еләтелергә тиеш, балалар тәнәфестә булган вакытта коридорда, ягъни коридор еләтелергә тиеш, балалар дәрестә булган вакытта. Һәм шулай ук дәресләр озынлыгына ла талаптар килтерелә, 45 минуттан озак булырга тиеш түгел дәрес вакыты, һәм тәнәфес иһә 15 минуттан ашырга тиеш түгел. Һәр бер тәнәфес 15 минутмы, әллә аермалар бармы? Смена арасында тәнәфес булырга тиеш 60 минут. Был вакыт бүленә дезинфекция саралары оештыру өчен. Һәм мәктәптәрдә без беләбез, мәктәп автобуслары эшләй, бына уларның эше нисек оештырылыр. Мәктәп автобусына ингән сакта тән температураһын үлчәү шундый кагыйдәләр үтәләме? Мәктәп автобусына инер алдынан автобус тың эчендә дезинфекция саралары булдырылырга тиеш һәм водительнең температураһы үлчәнергә тиеш. Әгәр дә уның югары температураһы билдәләнә икән, асыклана икән, уга рөхсәт ителмәй. Шулай ук антисептик шыйксалары булдырыла автобус эчендә һәм водительгә бүленә битлек һәм берсәткә. Һәм озатучыларга ла шул ук талаптардыр мөгаен. Шул талаптар. 1 сентябрьдә мәктәптәрдә генә түгел, башка мәгариф оешмаларында ла укулар башлана. Шул ук балалар баксаһы ла эшләй башлай, һәм югары уку йортлары колледжларда эшләй башлай. Югары уку йортларына, колледжларына нинди талаптар бар? Яңарак кына шулай ук яңа санитар кагыйдәләр булдырылды. Уку йортларына карата һәм колледжларга ул кагыйдәләр улай ук айырылмай бер-береннән. Мәктәпкә булган кагыйдәләр шулай ук был организацияларга тарала. Шуны өстәп әйтергә кирәк, югары уку йортларында температура студентларга 2 тапкыр көненә башкарылырга тиеш. Һәм әйтеп үтәргә кирәк, сит илдән килгән студентларга Россия Федерациясына ингән вакыттан 14 көн өйдә булырга тиештәр. Һәм мотлак рәвештә уларга коронавирус инфекциясына анализ салына. Температураларды үлчәү кайһы вакытта башкарыла? Иртәнсәк һәм кайһы вакытта? Иртәнсәк һәм көн барышында. Көн дәвамында. Дәвамында. Битлек был соракта мөһимме? Битлек мөһим. Һәм мәктәпкәсе яшьтәге балаларды тәрбияләүче балалар баксаларында нинди талаптар, ундагы хезмәткәрләр нинди талаптар буенча эшләй? Шулай ук бөтен хезмәткәрләр, балалар баксаларының хезмәткәрләре битлек һәм берсәткә менән йөрергә тиештәр. Шулай ук температура үлчәнергә тиеш. Һәм шул ук санитар гигиеник талаптар мөгаен уларга ла мотлактыр инде. Яңа уку елы башланыр алдыннан ата-әсәләргә һәм укучыларга нинди теләктәр иткерәһегез? Авырмаһындар балалар, ата-әсәләр шулай ук һәм балаларга карата игътибарлырак булһындар. Әгәр дә балалар үзләрен насар тоялар икән, ебәрмәскә мәктәпкә. Бу соракта һез бары тик балагызның гына түгел, барлык җәмгыятьнең һаулыгын кайгыртаһыгыз дип әйтергә мөмкин дә. Өстәргә мөмкин шулай бит. Әңгәмәгез өчен һезгә зур рәхмәт. Рәхмәт.
Хөрмәтле тамашачылар, мәктәптәр һәм башка мәгариф оешмаларының яңа уку елында нинди талаптар менән эшләүе турында кулланучылар хокукларын яклау буенча федераль хезмәттең Башкортстан идаралыгы белгесе Әлфинә Аскарова һөйләне. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау булыгыз.